Ал біздің мобильный пост для пожаротушения. Менә шунда һәр вакытта да кайчан кирәккәндә дә тагып алып китәргә дип жайлы булсын дип, менә шунда кардан чист тарткан урында тора. Ну, кирәге чыкмасын инде. Авылдагы башка йортларның капка төбендә машина торса, Җәүдәт Җәләлетдиновныкына арба куелган, янгын сөндерү җайланмалары төялгән мобиль пост бу. Менә монда аның пожарный рукава дибез. Менә шул рукавалары иң затлы әйберләре менә шулар. Районда бердән-бер булган мондый мобиль постны Акбуры авылына дәүләттән 2020 елда бирәләр. Акбуры район үзәгеннән ерак урнашкан. Уткүз чыга калса, янгын сөндерүчеләргә килеп җитәр өчен вакыт кирәк. Шуңа да саклану чарасы үзләрендә булырга тиеш. Җиһазларны алып кайткач, авыл ир-атлары җыелып, янгын сөндерүчеләр отряды оештырып җибәрә. Аны авыл җирлеге башлыгы җитәкли. Нәрсә өчен кирәк дип, менә ул кирәк инде безгә пожарный командалар килеп җиткенче, пожар булган очракта таралмасын өчен тотып торырга тиеш. Менә быелгы елда безгә кулланырга туры килде. Мобиль постны быел 3 елга беренче тапкыр эшкә җиккәннәр. 10 февраль төне була ул. Хуҗалыкларның берсендә сарай яна башлый. Күршеләргә күчә. Урынга беренче булып мобильный пост килә. Акбур авылыныкы 1 минут арасында бөтен әйберләрне күләп сөндерә башлыйлар. Шулай итеп, Акбурының егетләре районнан машина килеп җиткәнче ут белән көрәшә. Йортларны саклап калу аларның хезмәте. 4 сарай, 4 кешенең участогы. Наша весь полностью янып бетте. Мәүлет Латыпов та Акбуры янгын сөндерүчеләр отрядында тора. Яшь чагында шушы һөнәриясе булган. Бик кирәк әйбер. Авыллар өчен бик яхшы әйбер. Пожарный машина килгәнне көткәнче нәрсәне булса да бары саклап калырга була. Янгынны көрүгә инде, күршеләрдән итте бит инде. Сразу нигә шалтыраттык инде? Авыл җирлегенә тиз момент белән килеп китте, 1-15 минут эчендә уже. Безнең турда гына менә гидрант, менә шунларга мотопомпаларны кушып, менә шулай өйлек килеш калдырды инде главабыз. Алланың рәхмәте яусын анарга. Җиһаз булугына җитми, су кирәк. Акбурыда бу мәсьәлә алдан уйлап шишелгән булып чыкты. Авыл урамнарында 200 метр саен су гидрантлары бар. Менә шунда бұрып куябыз да. Менә шул колонкага кран, колонка талайынды. Аларны 2012 елда чиста су программасы буенча су линияләрен алыштырганда ясап калдыралар. Ул Җәүдәт Җәләлетдинов тәкъдиме була. Хәзер менә ул идеяны хуплый хөкүмәтебездә чиста су буенча булган программаларда гидрант каралмаган булса, проект экспертиза үтә алмый хәзер. Ни өчен авыл җирлеге башлыгы бу мәсьәләгә шулай игътибар бирә дисезме? Моның үз тарихы бар. Безнең авыл янгынны күрде. Карл Маркс урамында 10 йорт янган иде ул 80нче елларда. Аңа кадәр тагын Комсомол урамы безнең бар, анда 9 йорт янган иде. Шушы авылда туып үскән егет ул. Заманында геофизикта була, механикта, колхоздагы янгын сөндерү машинасында да эшли. 12 ел авыл җирлеге башлыгы. Biz монда прокурор да, biz монда полиция да, biz монда барсы да. Пожарный да. Пожарный да. Менә ике күрше ызан белеп тавышланалар икән. Мин барып аларның араларын яхшыртсам, әйбәтләтсәм, аларны уртак тел таптырсам, мин шатланып кайтып утырам инде. Җырларда җырланган Акбуры авылына 19 гасырда нигез салына. Монда хәзер 190 хуҗалык бар, 350дән артык кеше яши. Халыкның күпчелеге нефть өлкәсендә эшли. Шәхси хуҗалык тотучылар күп. Картларның да, яшьләрнең дә кемнең нинди проблемалары бар, барсының да хәлләрен белә. Умарта да тота инде, гитарада да уйный, җырларга бик ярата. Без икебез дә концертлар булса, концертларны да калдырмыйбыз, концертларга йөрибез. Бүген авыл җирлеге башлыгы ярар. Иртәгә әгәр дә авыл җирлеге башлыгыннан китеп барып, менә шулай урамнан барырга туры килгәндә, каршыма килгән авылдашым миңа сәлам биреп китсен иде. Минем бөтен хыялым шул. Илгиз Шәкүров, Рәмзил Гарипов, Адымнар.